Фәнис Абдуллин яңа Сәйет оглы егете. Гап-гади крестьян гаиләсендә, Шәйхел Гыйлем һәм Нәҗибә гаиләсендә дөньяга килә ул. Күрше абысының гармунда уйнаганын яшь кына кызыгып карап тора һәм күршесе бер көнне аның үзенә гармун тутырып уйнарга өйрәнергә тәкъдим итә. 4-нче класста укыганда булды ул. Бер авылда Зәки исемле бер миннән зур инде ул абый бар. Мин шуның талиям бар, гармуны бар кичкене. Шуны кызыгып тыңлап торадыр инде барып. Шуннан соң инде ул да миндә кызыккач бала бит инде дигәндә 4-нче класс бит инде бик зур түгел. Ул шуннан миңа 1-2 көй күрсәтте дә кызыгасыңмы уйнап кара дип. Шуннан инде әзгенә көй чыгара башладым, гармунын да биреп торгалады бу. 5-нче класска Марибүләр мәктәбенә укырга йөри башлый Фәнис Абдуллин. Мәктәптә конкур баяны булган. Әлеге баянда уйнау теләге дә кырт булып күңеленә керә малайның. Әткәй инде шул директордан инде сорап алып торды. Биреп тор инде берничә көнгә булса да малайга баяныны дип. Ул инде расписка яздырып 3 көнгә бирә иде дә, шуннан инде 3 көн бик аз бит инде ул өйрәнергә дигән. Менә шуннан әзгенә баянда кычкырта башладым. Аннан соң инде тора әзрәк башка гармуннарда да уйный башладым. 8-нче классны тәмамлагач Фәнис Абдуллин һич икеләнүсез Алабуга мәдәният агарту училищесына юл тота. Күрү имтиханнарын уңышлы тапшырып укырга да керә ул. Әмма авылны, әти-әнисен һәм туганнарын сагынуга түзә алмыйча кире борылып кайта. Урезмет мәктәбенә йөри башладык 9-нчы класска. Шул вакыт октябрь бәйрәмендә Карабаш та профессиональ техник училище бар 2 еллык. Кайттылар да бе кичке мәктәптә дә укыйсың. Нигә 2 профессия алып чыгасың кичке мәктәптә укыйсың дип. Мин шуларга иереп киттем. Анда укыдым 2 ел. Аннан соң кайтып инде Яңа Сәйет авылында завкол булып эшләдем. Шундый көннәрнең берсендә районга 9 айлык баянчылар курсларына укырга чакыру килә. Әхсән Шарипов Урожай колхозы рәисе Мирхаҗан Салаховка укырга Фәнис Абдуллинны җибәрергә тәкъдим итә. Әхсән Әмирович монда әйткән инде Мирхаҗан Салаховка әле бик кешеләрне алай җибәреп юк колхоздан. Колхоз бит инде бар библиотека булса да. Шуннан соң шуннан да рөхсәт биреп, мин 9 айлык курста бик яхшы гына уйнарга өйрәндем. Аннан кайтып Урожай колхозында алар акча түләде бит инде укыган өчен. Бу юлы инде ныклы адымнар белән янәдән Алабугага юл тота егет. Керү имтиханнарын уңышлы тәмамлап училище студенты була һәм төпле белем алу нигезләрен үзләштерә. 73 елның кичәгенә карап утырдым әле 25 июлендә Муслим культура йортына эшкә кайттым һәм 23 елның 25 июлендә 50 ел булган минем шунда бер каяда бармыйча бер генә урында эшләвемә. Муслим тугайлары ансамбленә 1986 елда нигез сала Фәнис Абдуллин. Ул еллардан бирле ансамбльдә кемнәр генә чыгыш ясамаган. Ничә буын җырчылар, биючеләр, уен коралларында уйнаучылар да алышынган. Балда укучылар инде мен бит бер баян гына түгел. Балалайка домбырларда өйрәттем. Алар шул өйрәнгән укучылар. Һаманда музыкалный мәктәбендә эшләүчеләр бар бу көндә. Баян классы буенча менә һаманда музыкалныйда эшли. Эльфинор, Илнур, Алабугада хәзер ул инде Алабуга культпросвет училищесының директоры да булып эшләде. Нижний Тубан Каманың музыка училищесын бетерде ул. Бик яхшы уйныйдыр. Бүген аның өйтүрендә дистәгә якын төрле гармуннар саклана. Гармуннарның кайберләрен үзе эзләп таба Фәнис Абдуллин. Аларны төзек булмаса өр-яңадан сафка бастыра. Арада бүләк ителгәннәре дә бар. Моны күптән түгел генә миңа дустым Габидулла Хөрмәтуллин бүләк итте. Бик матур тавышлы, моны JDR дигән иң беренче гармун ясый башлады Чаллыда да. Аның гармуннары күп таралган, бик яхшы гармун остасы иде. Моның да бер тавышын ишеттерәсем килә. Фәнис Абдуллин бүген гармуннарда гына түгел, башка уен коралларында да уйнап күңеленә рәхәтлек ала. Алар арасында курай, авыз гармуны, кичкенә генә бәләкәй гармуннар да бар.
Барлык гармунчыларның да остазы, районыбызның Туйышевы дисәк тә, һич артык булмас Фәнис Абдуллин хакында. Районыбызда әле талантлы гармунчылар да бар ди Фәнис абый. Әле үзе белмәгән гармунчылар да бар икән. Шаклар катты уйнадылар, бик матур уйныйлар. Һәр авыл сайын үзенең гармунчысы бар, Талиянда уйнаучысы бар. Менә нидән Михайловкада Мирзанур дигән бик яхшы уйный, бик шатам уйнавын. Инде Алин Зиннуров бар безнең куанычыбыз. Бик яхшы уйный баянда, дәвахрият кахромкаларда. Бүген күп вакытын өйдә үткәрә ул. Шуңа да бик еш кына кулына гармуннарын ала. Бик моңайган вакытта Тальян гармунында уйнарга яратам ди ул үзе. Бар гомерен районыбызның мәдәниятен үстерүгә, аны баетуга, татар халкының моңнарын, җырларын таратуга үзеннән зур өлеш керткән Фәнис Абдуллин әле бүген дә сафта, хезмәттә. Бүген дә ул үзенең дәртле көйләре белән райондашларыбызны биетә, моңлы көйләре белән елата һәм җырлата. Уйнаулары гармун телләренә басуларына кадәр үк икенче шуланың. Әле күп еллар райондашларыбызның күңелләрен юатырга, моңайганда җырлатырга язсын Фәнис абый. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевизоры.